TMTV. Жыршылар нинди әкият укыганда, нинди мультфильмларны карарга яраткан. Балачакка кайтыйм дисәң, музыкаль койма хит парадын карамый калма. Һәр вакыттагыча бөек татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Шушы көннәрдә без кыш айларына да аяк бастык. Беләсездер, минем өчен ни кышны, ни язны барысын да бик яратам һәм көтеп алам. Аннары җырда җырланганча табигатьтә начар һава торышы була алмый. Ә менә җырчыларыбыз кышны ярата микән? Кышны алар ничек үткәрә? Бу сорауларга җавапны алдагы сәгатьтә табарбыз. Һәм шулай ук җырчыларыбызның кыш айлары белән бәйле хатирәләрен дә барларбыз. Бу атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль койма хит парады. Башлыйбыз. Хит-парадыбызның 15-нче урынында Рамил Галимҗанов урнаша. Яратам дип язып җибәр дигән өр-яңа җырын тыңлар алдыннан Рамилнең кышка булган мөнәсәбәтен ачыклап алдык әле. Җырчы кышны яратмый. Салкыннар, бураннар минем өчен түгел ди ул. Өйдә, ешрак мунча керә мәсәлән, кайнар чәй эчә һәм башкалар. Аннар бит әле җырчы өчен салкыннар куркыныч та булалар. Шуңа күрә коллегаларым салкыннарда үзегезне айруча саклагыз дип киңәшләр бирде Галимҗанов. Галимҗановның киңәшләрен тыңладык, инде җырына күчик. 15-нче позиция аныкы. Исәннәрмесез? Юат әле, юат мине, нигәдер моңсу миңа, чөнки күрешүләр сирәк, син анда да мин монда. Яратам дип язып җибәр тылсымлы хатларыңда, шуларны карап укырмын сагынган чакларымда. Очрашулар көтеп кенә узада, көннәр уза, мәхәббәтең чынлап булса, көтәргә дә мин риза. Яратам дип язып җибәр тылсымлы хатларыңда, шуларны карап укырмын сагынган чакларымда. Яратам дип язып җибәр тылсымлы хатларыңда, шуларны карап укырмын сагынган чакларымда. Yazıp җибәр тылсымлы хатларыңда, шуларны карап укырмын сагынган чакларымда. Яратам дип язып җибәр тылсымлы хатларыңда, шулар
сағынған шақларында шуларыны қарап ұқырмын сағынған шақларында. Инде күптәннән TMTV онлайн аккаунтына кергәнем юк иде. Бүген керсәм, андагы яңалык, андагы артистлар тормышыннан кызыклы фотолар, видеолар, кызыклы фактлар, анонслар баш әйләнерлек. Сез дә кушылыгыз, язылыгыз, лайклар куегыз, TMTV онлайн белән бергә булыгыз. Ә без хит парадны дәвам итик. 14нче позициядә Айгөл Рәхимова. Nazlarım kaldı eğili, tamırlarıma tulap, yaşnamagan yaşın sıma, yağmagan yangır bulup, ismegen nazlı jillere, atmagan şişke bulup, kıyılır mı birileri, şaşa atmışa sulup. İki dünya kişisi var, ayrıları hakkından. Mahrum edemezsin bu dünya, kadın kız bakımından. İki dünya kişisi var, ayrıları hakkından. Mahrum edemezsin bu dünya, kadın kız bakımından. Şırrana eli jürriydi, müzeklerini izmegeş, buylamay kümül deryasın, kılıç salıp yüzmegeş. Yaratam demek yüreknin, sulkında o süzmegeş. Nişi gözünmesin ümit, sınavlarga düzmegeş. İki dünya kişisi var, ayrıları hakkından. Mahrum edemezsin bu dünya, kadın kız bakımından. İki dünya kişisi var, ayrıları hakkından. Mahrum edemezsin bu dünya, kadın kız bakımından. İki dünya kişisi var, ayırma rahatından. Mahrum etmesin bu dünya, kadın kız bakımından. İki dünya kişisi var, ayırma rahatından. Mahrum edemezsin bu dünya, kadın kız bakımından. Mahrum edemezsin bu dünya, kadın kız bakımından. Kadın kız Кыш айларын мин бик яратам дип сүз башлады хит парадның 13нче позициясын алып торучы Эльмира Сулейманова. Салкын булмаса дип төстәде. Минус 30 градуслык кышлар инде әллә качан артта калды Эльмира. Шуңа күрә кыш айларын яратсын. Баксаң, Эльмирның да, аның якыннарының да, туганнарының да туган көннәре нәкъ менә кыш айларына туры килә икән. Бөтенебез берничә тапкыр бергәләп җыела алган өчен яратам мин ул кышны дип тәмамлады сүзен Эльмира Сулейманова.
Хит парады ise ул devam итәр. Бу атнада Эльмира Сулейманова популярлар арасында 13-нче. Bir günüm sen diye unutulup irkeledin. Bäxet iken sinle kişler, ıjımaktı sirtelerin. Yalnız sokmaklarını koşup, ortak yolga birge çıktık. Bizning bilen gelyen eşe, appak bäxet, appak şatlık. Dolqın sımamini hisler, taşıp көңіл yarlarından, mezgilge de jiberesin, kelmesin yanlarımdan. Görüşüler, kavuşular, vakıtlışa bulup kalmaz. Bizning suyuq şerbetinin bir kim temen tuya almaz. Arıy almayım gözlerine, tabınmışa, tabınmışa, dolqın dolqın şeşlerine, kağılmışa, kağılmışa, keşke tüzem mingelerine, sarılmışa, sarılmışa, yaşay almayım bir minutta, sağınmışa, sağınmışa. Qarıy almayım gözlerine, tabınmışa, tabınmışa, dolqın dolqın şeşlerine, kağılmışa, kağılmışa, keşke tüzem mingelerine, sarılmışa, sarılmışa, yaşay almayım bir minutta, sağınmışa, sağınmışa, yaşay almayım bir minutta, sağınmışa, sağınmışa. Моннан көп еллар элек җырчы Эльмира Кәлимуллина мәктәпкә барганда кыш көне таудан шуып алырга булган. Бер төшкән, ике төшкән, шулай итеп төшке аш җиткән. Җырчы кыз аңлавыгызча онытылып дәресләргә бармый калган. Шундый күңелле балачак хатирәләр өчен кыш күңелемә бик якын да инде дип уртаклашты үзенең фикере белән, хатирәләре белән Татарстанның атказанган артисты Эльмира Кәлимуллина. Бүген ул 12нче урынга урнашып, татар халкының кирфекләрен нигә кара җырын бүләк итер. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Kirpiklerin senin niye kara, gözlerinde kara bulamamış. Yeşirekler niye utular saldın, yalkınında özün yanmamış.
Ömürlikке birge boluna Kirpiklerin sineye kara bulgan Gözlerinde kara bulmagaç Siyem deyip nige kulan birdin Ömürlikke birge bulmagaç Siyem deyip nige kulan birdin Ömürlikke birge bulmagaç Twist Cover cover Kirpiklerin seni nege kara bulgan Gözlerinde kara bulmagaç Yeşilek nige umutlar soldun Yalqınında özün yanmagaç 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 11-нче урын һәм биредә Илмир Зиянгиров. Кыш айларын бик яратам, чөнки үзем нәкъ менә кыш көне туганмын диде ул. Алай гына да түгел, олы улым Әмир, кызым Амилә дә кыш көне тудылар. Өйләнүем дә шушы ел фасылында 31 декабрьдә булды дип сөйләп китте ул. Ә бала чакта урамнан кирми дә идек. Туган авылым Тушыбайның тауында тимер тагаракка утырып, битләр ишеп, аяклар туганчы йөри идек. Кайткач, киемгә каткан карны каз канаты белән кайрып сиберә идек. Кыш бабайга ышана идек, әмма без үскәндә үзебезнең балалар кебек бүләкләргә заказ бирү юк иде дип сүзен тәмамлады Илмир. Мондый зур монологтан соң җырын куеп җибәргә вакыт. Җырла, Илмир. Min senin төсілі Ярсы йөрәкләр Язлардай хислі Туя йөрәкләр Туя ул Мәхәббәт дигән Иң якты хисне Син минем бәхет Мин синең бәхет Тора зур юллар Ерактан дәшеп Яшик сөенеп Яшик шатланып Бүтін жиханыға Сүйекләшіп Син минем бәхет Мин синең бәхет Тора зур юллар Ерактан дәшеп Яшик сөенеп Яшик шатланып Бүтін жиханыға Сүйекләшіп Син миңа кирәк Мин сиңа кирәк Бергә булганда Дөнья түгәрәк Сүндерми тотыйк Сөю
Süyü hislerim nurlarda yaktı. İkimiz üçün kütüp alıngan ortaktan attı, ortaktan attı. Sen benim bəxit, sen benim bəxit, men senin bəxit. Qırazır yollar, yıraqdan dəşib, yaşık suyunub, yaşık şadlanıb, bütün cihanığa suyub üləşib. Sen benim bəxit, men senin bəxit. Qırazır yollar, yıraqdan dəşib, yaşık suyunub, yaşık şadlanıb, bütün cihanığa suyub üləşib. Yaşık suyunub, yaşık şadlanıb, bütün cihanığa suyub üləşib. Sen benim bəxit, men senin bəxit. Sen benim bəxit. Музыкаль койма хит парадыбызны яш башкаручы Денис Ибрахимов дәвам итә. Бала чакта кышны ярата идем. Чаңгыда шуарга мәсәлән. Шулай ук дуслар белән урманга чаңгыда чыгып китә идек. Үзебез белән ашарга ала идек. Басуда өелгән салам тапсак, әзәзләп яндырып җылына идек. Мәш килеп көне буе йөри идек диеп, Денис безне дә бала чакка алып кайтып килде. Мондый кышны барыбыз да ярата идек шул. Инде хатирәләрдән кире хит парадка күчеп, аның җырын куеп җибәрик. Егетләр, бүген куя барабыз. Белмим, брат, үзең карыйсың инде. Гомер юлын узганда, язмыш сыны давылда, даулардан араларлык, дуслар булсын яныңда, кайгы җиле какканда, сыгылмый янда бара, сынауларга бирешмичә, шын дуслар янда кала. Яшәп үлек Худайдан, гомерләр тик бер генә, җанга дава дусларың, Худайдан бит бирелә, дуслар безне үз итә, шитләр безне шит итә, бер-береңә терәк булып, яшәүләргә ни җитә. Әгәр тәхеттән дуслар югала бара, дустым юк дип кайгырма, шын дуслар янда кала. Кайгыларны уртаклаша, жан җиңеләйтер өчен, җылы сүзләр җанымда арттыра яшәү көчен. Яшәп үлек Худайдан, гомерләр тик бер генә, җанга дава дусларың, Худайдан бит бирелә, дуслар безне үз итә, шитләр безне шит итә, бер-береңә терәк булып, яшәүләргә ни җитә. Әйдә караокега, җырлап килик. Изге дуслык хисләрен вакламагыз, саклагыз, шатлыкта да, кайгыда гел янәшә атлагыз. Янәшәңдә булсын дуслар, сүтелә гомер йомгагы, дуслык кадерен саклап, яши килер елларны. Яшәп үлек Худайдан, гомерләр тик бер генә, җанга дава дусларың, Худайдан бит бирелә, дуслар безне
Şitler bizni şitite Bir-birine direk bulup Yaşavlarga nişite Yaşa bulak Xudaydan Ömürler tik birgine Canga dava dostlarım Xudaydan biti birle Dostlar bizni uzide Şitler bizni şitite Bir-birine direk bulup Yaşavlarga nişite Әлі ұзақ айланып жүрейбіз ми? Ойларға керек. Сың бетінде. Татар эстрадасы яңалыкларын дәвам итеп, сезгә татар җыры турында да яңалык җиткерә. Татар җыры фестивале быел 20 еллык зур юбилейын үткәрә. Грандиоз тамашада сез яраткан иң популяр артистлар узган 200 елның иң популяр хитларын башкарачак. Шул ук вакытта Татар җыры 2019 проектын оештыручылар сезнең өчен бик күп сюрпризлар әзерләвендә әйтми үтә алмыйм. Билетлар инде сатуда, ә менә шушы Татар җыры фестивале исемлегендә Ландыш Нигъмәтҗанова булырмы, юкмы, анысын әлегә әйтми торам. Ә хит-парадта ул бар. Хит-парадта ул популярлар арасында 9-нчы.
ышана алмыйм каман сені тапқаныма. Музыкаль койма хит парадының 8-ші позициясында Илшат Сафин. Илшатқа кішкене жақта әдісі шәп, матур, тишуа тұрған тіке шана бүләк еткен болған. Илшат қаманың дуслары мәктептен қойтыға шул шананы алып тезірек тау башына кеткендер. Ике генә кіші отырыға тиешлі әлігі шанаға 5-6 кіші тияліп таудан түшкендер. Нәтижеде дуслар қанағат, күз яшьләрен көчкә тыйып торучы кішкене Илшат һәм ватылган өр-яңа шана. Шуңа да карамастан Илшат кышны бик ярата. Кулыннан келсә шул вакытны кире кайтарып, барысын да кабатлар идем ди ул. Ә бүген Илшат ныклы адымнар белән лидерлар рәтенә атлый. Карыйбыз, тыңлыйбыз. Nedir oyımda başkalarını görmeyim sensiz yaşağı yok yerde sen dip güne yaşayım canımı diysen de dolkınılanla köngülüm yanımda bulurum erge sen benim siganim canımı diysen de dolkınılanla köngülüm yanımda bulurum erge sen benim siganim. Özümünü sihirli qarashları Quyosh kebek balqiydir sening nazlı yüzlerin Canım deysen de dolqınlanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim siganim Canım deysen de dolqınlanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim siganim. Görmezse nişik sığmayın tüzerimiz dünyanın var şatlığı senikken ulu bağırın canımı deysen de dolkınılanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim siganim canımı deysen de dolkınılanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim siganim canımı deysen de dolkınılanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim siganim canımı deysen de dolkınılanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim siganim. Жырчы Рамил Аймеддинов та кыш көнен үлеп ярата икән. Язга чыккач миндә хәтта депрессия башлана дип шакка торды безне яшь егетебез. Яңа ел алдыннан бүләкләр алып, шул ыгы-зыгыда кайнашы күңелемә май. Әле туган көнемдә бит минем нәкъ менә кыш көне дип өстәде ул. Рамилне туган көне белән котларга онытмагыз һәм клибын карагыз.
sening nazlı ismingə Мәңгегә бергә булу хыялымда Суретің һәр вакытта күз алдымда Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Хыдаем инде безне айырмасын Мәхәббәт бар икәнен онытмасын Мәңгегә күңлебездә җыр яшәсен Бер кайчан сөю хисләре сүнмәсен Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Кайда кулар, кайда алкышлар Таралсын моңнар, кайгы сагышлар Кайда кулар, кайда алкышлар Таралсын моңнар, кайгы сагышлар Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Кайда кулар, кайда алкышлар Таралсын моңнар, кайгы сагышлар Кайда кулар, кайда алкышлар Таралсын моңнар, кайгы сагышлар Хит-парадның бірінші бешлігіне якынлашқан мезгілде 6-нчы урынға тукталабыз. Биредә безне Марсель Вагизов каршы ала. Ул кышны да, салкынны да яратып бетерми икән. Мәктәптә укыганда күрше авылга җәяү барып укыганнар. Шуңа аның кышкы салкыннар һәм бураннар үзәгенә үтеп калган. Машинага 15 бала төялеп кайта иде. Кайвакыт һаман төшкә керә шул авыр чаклар дип моңсуланды Марсель. Марсель, әйдә кәефне төшермик, әлеге авыр чаклар, салкын чаклар инде күптән артта калган. Алда безне синең җырың көтә. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Bu tırmışta biz yaşayız yakşıga yura Qaygılarını tırışabız üterge ura Tik bir yazılgan yazmışını bulmuş ul alda Belki yaşarga kirektir Allah'tan sırap Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanını saklap ümitlerini oklap Bu dünyada yaşayısı kile
Бақыт шәмнәрін қабызу жеңілден түгел. Әлі яна, әлі сүнә кішідә күңел. Юғалтулар табышлары аралаш килә. Қайғыны да шатлықны да сыңғысы деймә. Раббым барыбызға ұзын ғұмыр берсәң иде, сәләмәтлік берсәң иде. Иманымны сақлап, үмітлеріні вақлап, бұл дүнияда яшисі келә. Жәннәт қапқаларын аша иманлы әдәм. Жирің жұмақ болыр иде сақланса әдәм. Сағышларда сабыр итір тапсын әмәлін. Шатлықларда шүкір итір болсын ғәмәлін. Раббым барыбызға ұзын ғұмыр берсәң иде, сәләмәтлік берсәң иде. Иманымны сақлап, үмітлеріні вақлап, бұл дүнияда яшисі келә. Бұл дүнияда яшисі келә. Хит-парадыбыз алға таба дәвам итә чиратта үлеп кышны сөюче Илзидә Госманова. Кышны кичкенәдән бик ярата икән. Авылда кыш бик рәхәт үтә иде. Чана, чаңгы шоу бүстек бала чакта кызыкты, кызганыч та вакыйгалар шактый булды. Телне тимер тоткага ябыштырган вакытларда, биек таудан тимер чанада шоулар да булар барысы да онытылмас. Хәтирә минем күңелемдә дип, хәтирәләре белән бүлеште Илзидә. Бүген ул хит-парадның беренче бишлеген башлап җибәреп, карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Жанға салқын ішін туңамын. Өзім сүймей, өзім төзем. Язмышымны өзім сайладым. Сүйітемін татымыша. Күпмет парлар яши жирде. Мендерлерге яшьләрін қойып, мұңзарларын сөйле жилге. Ник төзәргә гомер берәү. Біз келгәнбез яратырга. Яратмаган яр белән. Гомерләр бит үтә зая. Яшәмәгез яратмаган белән. Яшәмәгез хиссез. Яшәмәгез теләмичә. Булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән. Гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез. Ходай насыйп итәр. Айнар сөю сүнмәс ялкын. Жылатсын безнең җаннарны. Өмет кояшы
Янчы Үзігіз тезірек араны Яшамәгіз жан тапмаса Бұқтамағыз дұс білен ярыны Аллахта ғафу ите Яқын көре яратқанна Яшамәгіз яратмаған білен Яшамәгіз қисіз Яшамәгіз тілемеше Bulmağız bақытсыз Яшамәгіз яратмаған білен Ғұмыр зая өтер Жан сүйгенлерді ізләгіз Құдай насип етер Яшамәгіз яратмаған білен Сүйген ярлар тірек Өз-өзіңні алдап яшәу Кімге соң ол керек Яшамәгіз яратмаған білен Ғұмыр зая өтер Жан сүйгенлерді ізләгіз Құдай насип етер Құдай насип етер Ғафу етер Достар, әгер дә теге яисә бу тапшыруның инде дә булса сәбәпләр аркасында карый алмагансыз икән, борчылмагыз. TNTV каналында чыккан барлык тапшыруларны офлайн режимда YouTube каналында карый аласыз. Ә без әйдәгез чираттагы позицияга һәм клипка күчик. 4нче урында безне Рәдиф каршы ала. Әйтші бәғірін аңылат миңа Кімнәр кірді бізінің араға Ұнытырға тырышсам да Ялғызлықтан жаным сызлана Түшлеріме кіріп мені ғазаплама Йөрәгімдә қалдырдың ғөмірлік бір яра Сен қалдырған назыларын бермей ұнытырға Йөрәгім, йөрәгім, йөрәк әрніп яна Күпме йыллар үтсәләр дә Булган хисләр һич суынмады Сине генә сөям дие Әйткән сүзләрің ялган булды Түшләремә кіріп мені ғазаплама Йөрәгімдә қалдырдың ғөмірлік бір яра Сен қалдырған назыларын бермей ұнытырға Йөрәгім, йөрәгім, йөрәк әрніп яна кіріп мені ғазаплама Йөрәгімдә қалдырдың ғөмірлік бір яра Сен қалдырған назларын бермей ұнытырға Йөрәгім,
яна. Мыңа кадәр хит-парадта барлык җырчыларыбызда кышны яратам дип килсәләр, алда җырлаячак кызыбыз киресенчә әйтте. Кышны мин яратмыйм дип кырт кисте Рузилә Хәйретдинова. Яңа елны гына ярата икән ул. Шыршы бизәү, бүләкләр алу, мандарин ашау, хыяллар чынга аша торган төн һәм кинәт җәй булсын иде дип әйтеп куйды җырчы. Ә менә мин беләм, экранның теге ягында утыручыларның күбесе тизрәк Рузилә җырласын иде дип утырадыр. Һәм мин моның белән килешәм. Жырла, Рузилә, жырла. Халык сорый. Диңгез буйларында мин уйлап йөрдем. Дулкыннарда синең төсеңне күрдем. Елама юксынма бер кайчан җаным, күңелем түрендәге назлы ярым. Кара кашым сине минем җәүһәр ташым. Baktı senin күзләреңдә күзләрем. Йөрәгеңә җавап бирде йөрәгем. Елама юксынма бер кайчан җаным, күңелем түрендәге назлы ярым. Кара кашым сине минем җәүһәр ташым. Кулымны сиңа шатлык тулы тормыш юлына. Кулымны сиңа сузам, барыкчыбыз бер юлда. Бәхет шатлык тулы тормыш юлына. Ayrılık sağışı tavışını birer. Terezge şakı kötümegöldekine. Taşlap gitme minni mehabetin sin. Terezelerge şakıdı barıdın. Kileşegim seni minim birden beri. Kulumnu sina suzam, barıkşыбыз bir yoldan. Бәхет шатлык тулы тормыш юлына.
Җырлы гаилә Рафил Җәләлиев белән Эльмира Гыйльфанова бу атнада 2нче урынга урнаша. Кышны яратмыйбыз дип әйтеп булмый, чөнки яңгырлы көзне алыштырып, карлар явып үткәч күңелләр күтәрелә диялар. Безнең балачак бик матур булды инде ул дип дәвам итте сүзләрен җырлы гаилә. Хәзерге кебек телефонда уйнап үсмәдек без, рәхәтләнеп чаңгы шуып үстек диде Рафил. Ә менә кышны үткәрүгә килгәндә, җырчы параллель планнар төзеп тормый икән. Ничек бар шулай уй җае белән үтә дә китә инде ул диде алар. Музыкаль койма хит парады үтеп киткән кебек. Без дә хит парадының 1нче урынына якынлашабыз. Әлегә 2нче позициядә тукталыйк. Йылдызлар турында беләсең киләме? Теләгең бар икән яныма киләле. Сөйләрмен йылдызлы сөюем хакында. Керерсең куйныма өрерсең бер тында. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы күкләрнең йылдызы кычакта. Икәүләп янарбыз бәхетле учакта. Серләрне йылдызлар тыңларлар бирелеп. Сак кына иренеңнән үбәрмен үрелеп. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлар күз кыса, аларда хыялый. Безнең күк аларда ялгызы туралмый. Йылдызлы сөюем таң йылдыз булгансын. Күңелем күгенә нур булып кунгансын. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы.
Ниһаят бара торгач беренче урынга да килеп җиттек. Бу атнаның абсолют лидеры Чәчкә. Эткә чана тагып, шул чанада шул үскән җырчы кыз бүген безгә төнге күбәләкләр дип җырлап бирер. Чәчкә кичкенә чагында башыннан узган бик күп матур хатирәләр белән бүлеште. Әбисе атта барганда, атка чананы эләктереп, шунда утырып бару дисеңме? Төнгә кадәр бияләйләр бузланып кайтканчы тауда шу, кара тышлы уйнау, штаблар төзү, кар бабайлар ясау һәм башкасы. Бу Чәчкәнең генә түгел, ә күпләребезнең онытылмас хатирәләре. Шулай бит. Инде хыяллар иленнән чыгып, кире хит парадыбызга әйләнеп кайтыйк. Экраннарда Чәчкә. Карыйбыз. Беренче урын аныкы. Жиңел шара үзенә урамнарга чыгып юл чатында тора кызы бала яши башламаста ялгыш юлда яшәрмәгән килеш югала yo'qlig'ina qayg'irib tunga ko'malaklar o'tda o'ynab o'shab birdalar kuyib qanoti qizim yo'qli yurtda kim bolasi kübelekler bulur kızlar üstün tuğan yurtunda kız balanın yaşı 50 ömür başı yandırmağız durmuş utunda tünüge Менә шулай җырчыларны позицияләргә урнаштырдык, алар белән сөйләштек, кышка әзерләндек. Дөресен генә әйткәндә, кыш ул иң күңелле, иң могҗизалы ел фасылы.
Кышка әле кирдик кенә матур итеп, онытылмаслык итеп үткәрергә тырышыганы. Һәм иң мөһиме, мөгъҗизаларга ышаныйк. Алар бит тормышка аша. Сез атнаның иң популяр хитларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль койма хит парадын карадыгыз. Камера каршында мин Гөлназ Сәфәрова идем. Исән-сау булыйк.